Zor binalar tüzüler bugün. Ne? Bana Oscar şundan kaldırdık kvadrat. Bu kondisyoner. Hava almasınısın için şunday nanotexnologiya bilen bugün көтәрәбез. Кашанга җит? Bir ikonomni tuzaymiz. Jamaat bir shilakkum, yarti shilak sement, shilak bosh. Sarma җылдым. Шушлай айтсак ныклы була. 2 йомырка да сатабыз растворга. Ныклы булсын киләчәгебез бүгеннән башлана. Башлана. Киләчәгебез бәдәрәфтән башлана. Ашырга һәммәгезне көтәбез. Бәдәрәф ашырга көтәбез сезне. Сабый кешеләр специалисты ди. Кызыл флагларыбыз белән килерсез дуслар. Кайда бердәмлек шунда җиңү. Чатнатып яшик. Бирәлек килде şeyde. Ашым Төзелеш көчле бара.